Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче котлау хатын алам. Байлар Сабасында яшәүче Җиһан Шина Тәнзилә Вакиф кызына 55 яшь. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең бар матурлыгы йолдызларда, кешелекнең бөтен гүзәллеге хатын-кыз ана булуда. Без дә бүген шин ана исемен йөртүче, барыбызга якын булган кешебез Җиһан Шина Тәнзилә Вакиф кызын, кадерле әниебез һәм әбиебезне шушы зур бәйрәме 55 яшьлек юбилее белән котлыйсыбыз килә. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман иңдерүче әни. Ярты гасыр күп тә сыман, юк та сыман. Синең шушы гомер юлыңда авыр көннәрең аз булмаган. Яшьтән тул калып, 3 балага, улларыңа яхшы тәрбия, аларга ана назында, ата назында биреп, күпме көч түгеп кеше иткәнсең. Шул авырлыкларга сыгылмыйча сабыр була белгәнсең. Сынмадың, югалмадың. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, балаларыңа, туганнарыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршы алганың өчен. Котлы булсын әни туган көнең. Матур булып атсын таңнарың, рәхәт яшә, игелеге кайтсын син үстергән һәр бер баланың. Әни бит ул инең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә кирәк. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчәр, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрмәй, картлык көнегезне Рамил абый белән тигезлектә каршылап, озын гомер итүегезне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә ясын сиңа. Бакчаларда кышлар сайрап туймый. Сине котлап туган көнеңдә, фәрештәләр ап-ак канат булсын, күп авырлык күргән иңеңдә. Һәр гомернең кышы, көзе була, синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Таң калабыз синең батырлыкка, сокланабыз синең сабырлыкка. Йөзләреңә чыгармыйча хәсрәт төсен, үстердең син безне ялгызлыкта. Безнең күңел һәр чак сиңа теле иң изге теләк. Җир йөзендә синнән башка беркем юк кадерлерәк. Иң изге теләкләр белән улларың Алмаз, Альмир, Илмир, киленнәрең Гөлшат, Алсинә, Гөлнара, оныкларың Юсуф, Рамзан, Амирхан, Ясминә, Әнисә, Ислам бу теләкләргә әниең Фәрия һәм кода-кодагыйларда кушыла дип нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам
Газиз сенiyim Bu jırımını Sina bağışladım Merhametli Газиз seniyim Merhametli Газиз seniyim Hürmetli televizor qarawçılar, Savad Укыннары телевизиясында җирле бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телерадио компаниядә эшләүче кызлар һәм егетләр. Сезгә Сатыш авылыннан Гөлназ Мусина хат яза дип башлана әлеге тәбрикләү хатыбыз. 18 апрель көнне безнең яраткан әниебез Мусина Гөлия Хәмәддин кызының 55 яшьлек юбилее туган көне. Сабыр, изге күңелле, нигезебезнең терәге булган әниебез. Сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы хәсрәт күрмәй, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа, барысы өчен дә. Бүген әни синең туган көнең. Уйлама син гомер үтә дип. Алда әле алсу, тыныч таңнар, шатлык тулы көннәр көтә бит. Дөньядагы яхшы сыйфатларны җыйгансың син барын үзеңә. Сабыр да син, юмарт, кешелекле, күз тимәсен инде үзеңә. Бәхетле бул әни, кайгы күрмә. Гомерләрең үтсен шатлыкта, балаларның кадер хөрмәтендә, рәхәт яшә әни картлыкта. Без бәхетле әни син булганга, һәр мизгелнең газиз бер чагы, узак еллар безне дәшеп торсын, бу нигезнең гаилә учагы. Ана күңеле кебек җылы, нурлы, күк йөзендә кояш, йолдыз юк. Ана сөюе кебек шиксез тирән, җир йөзендә һичбер диңгез юк. Күпме теләсәң дә әниләрне тартып алып булмый вакыттан. Сорый гына алам әниемне, яздырма дип матур картлыктан. Сорый гына алам әниемә, өстә диеп тагын елларын, сөендерсен ул яшәве белән, үзен сөйгән кыз һәм улларын. Күпме теләсәң дә әниләрне тартып алып булмый вакыттан. Сорый гына алам, яздырма дип, әни дигән олуг байлыктан. Безнең өчен һәр чак кирәк кеше, үрнәк бит син безгә һәр эштә, чын йөрәктән теләк теләгәндә, амин диеп торсын фәрештә. Әниебез, бәйрәмең белән ихлас котлап, сиңа нык сәламәтлек, гаилә шатлыгы, күңел тынычлыгы, бәхет куанычлар белән тулы озын гомер, тигезлек телибез. Әрне сагыш белмә, һәр вакыт шулай мөлаем, улы йөрәкле, ярдәмчел бул. Изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, балаларыңның, оныкларыңның ихтирамын, күңел җылысын тоеп бергә-бергә күңел итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Иң изге теләкләр белән әтиебез, улың Илназ, кызың Гөлназ, шулай ук бу теләкләргә Алмаз абыйның гаиләсе дә кушыла дип нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Безнең иҗат төркеме дә сезне чын күңелдән котлый, озын гомерле, бәхетле, сәламәт булыгыз. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып,
Кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, килер җире булсын әнигә. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу минутларда Саба телевидениесенең җырлы бүләк тапшыруы ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга диеп саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.